Milli panikörlar, milli marodyorlar һәм milli дезертирлар турында. Милләт турында сүз алып барганда без көрәш сүзен кулланабыз икән. Хәзерге вакытта аңларга кирәк, без җиңелеп барабыз. Тел мәсьәләсендә дә, милләт мәсьәләсендә дә, башка мәдәният мәсьәләләрендә дә һәм җиңелгән армиядә менә шушы 3 төркем барлыкка килә: паникерлар, дезертирлар һәм мародерлар. Мәсәлән, сугыш вакытына без карасак, 41 елда барлыкка килгән бездә паникерлар, без инде җиңеләбез дип кычкырып йөрүче кешеләр, дезертирлар, дошман ягына чыгучылар һәм мародерлар. Булар инде форсаттан файдаланып кесәләрен калынайтучылар. 45 елны мәсәлән карыйбыз икән, немец генералларының мемуарларын, шушы күренеш күзәтелгән немецларда. Анда барлыкка килгән шундый ук паникерлар, без инде бетәбез, җиңеләбез дип йөрүчеләр һәм барлыкка килгән мародерлар, дезертирлар. Җиңеп барган армиядә гадәттә булар булмый. Һәм без мәсәлән татар дөньясына карыйбыз икән, шушындый кешеләрнең барлыкка килгәнен күрәчәкбез. Milli panikерлар. Булар инде теге без бетәбез, татар бетә, без соңгы буын. Менә бездән соң инде татарча иҗат итүчеләр дә, язучылар да булмаячак. Бездән соң бер нәрсә дә калмый. Гаяз Исхакый нәрсә дип әйткән, менә ул шулай дип язган. 200 елдан соң бетәбез дигән. Без инде күпчелеген яшәдек, әз генә калды. Тагын бераздан соң татар инде бөтенләй бетәчәк. Без тарихта гына калачакбыз дип, менә шулай итеп котка таратып йөрүче кешеләр бик күп. Һәм икенче төркем монсы milli дезертирлар. Мәсәлән, булар инде теге баштан ук бирелеп куючылар. Мәсәлән, балаларын рус итеп тәрбияләүчеләрне, ана теле итеп мәктәптә сайлаганда, мәсәлән, рус телен сайлауны, балалар бакчасын, мәсәлән, рус төркеменә бирүчеләрне, ягъни инде шулай баштан ук үзләрен бирелеп куючыларны мин milli дезертирлар дип атар идем. Бу югарырак буын кешеләрендә дә күзәтелә, мәсәлән, безнең бит инде музыкантларыбыз, кайбер җырчыларыбыз башка милләт булып язылмакчы иде. Безнең язучылар берлеге инде теге паровоз алдыннан жүгереп барып бирелеп кайтмакчы иде инде. Андый күренешләр дә күзәтелә. Бу кешеләрне мин саныйм milli дезертирлар дип. Һәм менә 3нче төркем монсы milli мародерлар. Булар ниндидер милләт өчен нәрсәдер эшли ала торган кешеләр, әмма булар шушы милләт сүзен кулланып акча эшләүче кешеләр, үзләренең кесәләрен калынайтучы кешеләр. Мәсәлән, ул утыра ниндидер, әйтик, ниндидер милләт өчен нәрсәдер эшли торган урында, мәсәлән, ул милләт өчен нәрсәдер җитештерә алыр иде, китаплар, мәсәлән, җырлар, башка нәрсәләр, әмма ул бу әйберне эшләми, ул кесәсен калынайтып кына утыра. Һәм шулай ук теге милләт исемен кулланып, татар исемен кулланып, дәүләт биргән барлы юклы акчаларны булар кесәләренә нәрсәдер эшләдек дигән булып, кесәләренә тутырып утыралар. Теге галочка өчен нәрсәдер күрсәтеп, милләт исемен куллана, татар өчен эшлибез, фәлән төгән дип әйтә. Чынлыкта аның бөтен максаты кесәсен генә калынайту. Теләсә кайсы армия исән калырга тели һәм киләчәктә көрәшергә тели икән, һәр вакытта да көрәшкән менә шушы 3 төркем кешегә каршы: паникерлар, мародерлар һәм дезертирларга каршы. Сугыш вакытында аларны мәсәлән судсыз атканнар, бу аңлата да нәрсә икән. Чөнки алар мәсәлән теге криминаль җинаять ясаучы кешегә караганда да күпкә куркынычрак бу кешеләр, чөнки алар халыкның алга таба көрәшкә рухын сындыралар бу кешеләр. Котка таратучылар да рухын сындыра. Бөтен кеше көрәшәбез дип йөргәндә кесәсен калынайтучы да халыкның рухын сындыра. Һәм шулай ук дезертирлар да халыкның рухын сындыра. Яшь кеше уйлый, мәсәлән, нәрсәгә мин татарча иҗат итим әле, нәрсәгә миңа татарча иҗат итәргә һәм, мәсәлән, тел галиме булырга. Бу милләт бетә икән, әгәр дә бу милләт бетә икән, безгә менә галимнәр әйтеп тора, Гаяз Исхакыйның китабында язганнар дип әйтәләр галимнәр. Нәрсәгә мин тел галиме булырга, укырга керим филология өлкәсенә? Мин бүтән юнәлешне сайлыйм, яки анда теге рус филологиясын сайлыйм дип уйлый яшь кеше, һәм ул хаклы. Шуңа күрә, әгәр дә без милләтне саклап калырга телибез икән, менә шушы 3 төркем кешене ачыкларга һәм фаш итәргә тиеш, аларга каршы көрәшергә тиеш. Чөнки әйтүемчә, алар халыкның рухын сындыралар. Алга таба яшәргә көч калдырмыйлар. Шушы кешеләрдән без арынмасак, без дөрестән дә теге бетүгә таба китәргә мөмкин. Без
Hem bu kişiler tagın bir нәрсә, bu kişiler alар her özlerinin jinayetçi ikənliklərini anlayırlar. Eğer de teге soğuş turunda şu temaga kagılışlı kitaplar okusanız göresizler. Her vakit panikörlarda, dezertirlarda, marodörlarda mesela kolga algan vakitda karşılık görsetkenler. Çünkü onlar bileler bit indi özlerinin jinayetçi ikanin. Şul ukrawıçça mesela hazırki vakitda panikörlarda, milli panikörlarda eğer de sen aytasan iken millet bitmey dip ul senin bilen talaşa başlay, özünün haklı ikenligini rastlarga tırışa. Şulay uq milli dezertirlarda nişep sen Ruslar yagına şaptın hele, Moskowga şaptın hele dip aytasan iken ul senin bilen bik нык итеп талашачак. Çünkü aytacak, neşlep hele min alay işlemeske diyer, min özüm haklı, senin ağzın kekere kulağın çalış dip talaşacak. Şulay uq marodörlarda eğer de biz faş itebez iken Менә сез уздырдыгыз әллә нинди фәлән дип аталган татар исеме белән чара. Чарагызга бер кеше дә килмәде. Бары тик теге галыч кишен генә нәрсәдер уздырдыгыз, отчетларда язып куйдыгыз дип әйтәсең икән. Алар сине милләтне сатуда, милләт өчен көрәшүче кешегә каршы көрәшүдә үзеңне гаепләргә тырышачаклар. Теге Кеннеди әйткән бит инде, җиңүнең һәр вакытта да аталары күп була, җиңелүгенә һәр вакытта да ятим бала дип. Без менә хәзерге вакытта теге 90-нчы еллар белән чагыштырганда чигенеп барабыз. Безнең ул вакытта мәсәлән теге без эшләдек дип әйтүче кешеләр күп булган. Хәзер киресенчә теге менә шушындый кешеләр барлыкка килде. Алар янәшә бездә һәм бик күп. Әмма бу теге бөтенесе дә бетте дигәнне аңлатмый. Бары тик игътибарлы булырга һәм моның нәрсә нинди нәтиҗәләргә китерергә мөмкин икәнлеген аңларга кирәк. Бу күренешләргә каршы теге фаш итеп кенә көрәшү мөмкин дип уйламыйм. Чөнки фаш итеп кенә син фаш итә аласың аерым кешеләрне генә. Минемчә менә бу күренешләргә каршы көрәшү өчен идеология кирәк. Ә ул бездә юк бөтенләй дә. Бары тик идеология гына менә шушы күренешләрне өлешчә юкка чыгарыла җиңелгән вакытта. Без хәзерге вакытта җиңелеп барабыз, әмма нинди дә булса идеология, якты идеология бездә була ала менә шушы коткыларга каршы көрәшер өчен. Без бит инде шундый зур тарихлы һәм үзебезнең дәүләте булган халык һәм тарих шуны күрсәтә, кайчан да булса дәүләте булган халык ул бер кайчан да югалмый. Мәсәлән, бүтән халыклардан, бүтән илләрдән без шундый мисаллар таба алабыз. Мәсәлән, бу идеология була алыр иде бүгенге шартларда.